Райхан, сен чыннан да мындай ырым-шырым әйберләргә нитәсеңме? Ышанасыңмы? Кара нинди энергия белән килгән? Миңа күчәнең энергиясе. Юк, миңа кызык булгач, бу бит әле ышанам дигән сүз түгел. Ә син кем? Мин Син Райхан икән беләм. Мин Райхан. Кәҗәмегез. Кызыл Кызыл үгез. Сезләргә яратасың инде. Дөрес шул бит инде. Кәҗәмегез, кызыл үгез. Ого, икесе дә мөгезле. Бер үзеңә 3 мөгез. 4. Нигә 4? Кәҗәмегез дә бит берәү генә. 2. Шулаймы ни? Бер үзеңә 4 мөгез. Яра, рәхмәт. Тотыгызда сезгез. Сез кемнәр? Минеке дә шул ук. Кәҗә белән Кәҗәмегез, кызыл үгез. Бер әйбәт кеше бар икән арагызда. Мин писи белән кыз. Писи белән кыз күрәсезме? Менә бит ничек. Юк, энергия, гомумән энергия ул бит шундый бөтен кешене берләштереп, җыеп торучы кеше. Безнең Камал ФМ кебегәйме? Әйдәгез башлыйк. Исәнләшик тамашачылар белән сәлам ФМ. Фикер мәйданы. Бездә бүген кунакта. Инде ул әзер. Кем дип уйлыйсыз бу кешене? Әйдәгез инде таныштырып китик. Гадел белмим мин. Эльза, беләм мин ничек. Минем костюмер бит ул. Шулаймы ни? Хезмәткәр, яшь хезмәткәр безнең костюмерыбыз. Азнакай кызы. Гомумән безнең театрда шәхесләр бик күп. Шуларның берсе Эльза. Әле ул ялгышмасам артистлыкка укыган. Менә бит. Монысын белмәгән Әйдә кыскача менә һәрбер артист әйтер, безгә менә портфолио җибәрегез әле дип әйтер. Менә кыскача үзең турында син харыш. Каян, ничек, ни өчен? Мин Азнакай кызы. Ничек әйттегез инде уже. Бик әйбәт җавап. Рәхмәт, бик матур әзерләнгәнсең. Кем курсында укыдың? Ничәнче елларда? Азат Анасович Зариповның курсында укыдым мин. Димәк, Мәдәният һәм сәнгать институтында. 2019 елдан 2020 эшкә хәтлек. Эшкә хәтлек. Булды синең турында бөтен Сөйләле, менә хәзерге һава торышын ничек син күз алдыңа китерәсең һәм ничек дип нәрсә дияләр әле? Фаразлар иде. Менә бу энергетика ничек шагылам ул кешедә менә. У икеләтә үгез, кәҗәмегез, писи. Эльза мине бик яхшы белә, минемчә. Райханның энергетикасы ул бик катты. Дөрес әйттем икән, сездә дә бетә китте. Мин дә шулай дим. Бик катты кеше. Аны булай да беләдер инде. Без менә Гадел белән икебез дә. Юк, Гадел мөгезсез үгез. Юк, икебез дә кәҗәмегез һәм кызыл үгез. Бездә нинди аерма? Юк, Гадел ул йомшарак. Шулай дим, ул мөгезсез үгез дим. Мин кирәк чакта гына күрсәтәм. Тыңла әле, син турында сөйлиләр. Наталья картасында йомшак Кем картасында? Наталья карта. Мин белмим аны дигән. Тоже менә йолдызлык әйбендә. Аның йомшак йолдызлыгы инде туган инде. Аңлашылды. Димәк, йолдызлар катыга бүленә һәм йомшакка. Тагын нигә бүленә? Мин йомшак үгез булам инде. Һаман ышанмыйм мөгезсез үгез дигәнгә. Алмаз абый мәсәлән. Нинди мин әйтәле? Ул кыз сезнең арагызда тора ул. Менә бит. Алайса безгә урындарда кирәк булган. Ярый. Әйдә без сине әзерләп килгән материалга күчик. Инде син йолдызнамәләр буенча иң беренче кем торанда? Нәрсә тора? Дөресрәге. Кем беренче буламы? Юк, менә чират буенча бит башлана. Нәрсәдән башлана йолдызнамә? Кушкардан башлана. Рәхмәт. Ул мин атлалык өчен гороскоп ясадым инде. Шуның белән хәят таныштырып китәм инде. Әйдә, рәхмәт. Бу атнага йолдызнамә. Камал. ФМ. Йолдызнамә. Кушкар. Бу атнада сез хәзер үткәннәр белән тәмамлау һәм нәрсәгәдер яңаша ачылырга вакыт икәнен аңларсыз. Сезгә яңа шанслар ачыла, мөмкинлекне кулдан ышкындырмагыз. Мин һәрберсенә җырлап барам, бер генә юл булса да. Мин җырлыйш килә бу нишләтер? Үткән инде дип аталам. Алга кара. Түз алмадың. Гафу Әйе. Алга тора. Үгез бозау. Ул мин. Энергия кирәгеннән артык булса да, аны акыл белән кулланырга туры киләчәк. Мөмкинлекләр барлыкка киләчәк, әмма тормыш параллель рәвештә сезне сабырлыкка тикшерәчәк. Юкка түгелдер. Атна финалына кәефләр сизерлек җылыначак. Шул. Игезәкләр. Шигездә бер шу булса да, сез тагын үзегезгә барыбер дигән кыяфәт чыгарасыз. Барысында үзегездә тотырга кирәк түгел. Ачылыгыз. Күңелеңә авыр алма.
Кысла. Романтик моментлар күп булачак. Үткәннәрдән бер кеше кинәт кенә игълан ителергә мөмкин. Онытылып карап калдым сине. Син минем. Тукта, үзең әзерлән, кай мине ипигә керә. Кешегә сөйләргә биргән. Без отбивка гына. Арыслан. Бу атнада барысында үз контролегызда тоту яхшырак. Чөнки әгәр дә кемгәдер ышансагыз, барысында яңадан эшләргә туры киләчәк. Әйткән идең әгәр сөя калсаң. Кыз. Белем дәрәҗәсен киңәйтүгә файдалы күнекмәләр һәм белем алуга күбрәк вакыт бирергә тәкъдим ителә. Шуны бирсәң. Өйрәтәләр мәктәпләрдә. Где твой злобный смех, дигән. Тормышта Шуны һәр йөз вакыт ачылды. Гафу ит. Шундый формат инде. Шуны йөз ачылды, кадерлең. Тормышта һәр вакыт нәрсәгәдер өйрәнергә туры килә. Һәм бу атнада сезнең бу аеруча яхшы килеп чыгачак. Бу мин түгел бит инде бу. Кыз бу кыз. Бу хамаммыни? Өйрәтәләр мәктәпләрдә. Үлчәү. Сезнең үз максатларыгызга якынаю өчен шун мөмкинлекләрегез бар. Әмма нәрсәгәдер ирешү өчен үзгәрешләрдән курыкмаска кирәк. Биттеме? Юк. Әле тагын бар әле. Бу кагыйдә сезнең өчен хәзер бик актуаль. Уңга карасам да юк, сулга карасам да юк. Devam edelim. Шаян. Ниндидер үткән карарның нәтиҗәсе буласы атна. Бу я карма, я икенче мөмкинлек. Карма? Сине югалткан көнне үк Мин үләрмен, ахырсы. Укшы. Шәхси тормышыгызда мөһим язмышны хәл иткеч карарлар булырга мөмкин. Сез аларга озак вакытлар әзерләндегез. Югары тормыш тонусы һәм энергия сезгә ял көннәренә кадәр продуктив һәм актив булып калырга мөмкинлек биреләчәк. Сезнең оптимизм уңышлар өчен магнит. Менә монда кирәк синең җыр, әйдә. Син О. минем. Җырлама хәзер безне әйтәләр. Ya. Яле мөгезләр, икесенә 8 мөгез. Кәҗәмегез. Сез нәтиҗәлек дулкынында. Бу җитди эшләрне хәл итү өчен уңайлы вакыт. Мактау, нәтиҗә яки күптән көткән тәкъдим алу мөмкинлеге бар. Яулык зәңгәршәл, узган гомер бигрәк шәл. Менә бит. Сезгә хәтта җырда тумады гафу итегез, шун күңелдән. Су кыяр. Сезгә аралашуда кызыклы кешеләр еш очрый ала. Шул ярдәмендә сез үзегез өчен бик күп файдалы нәрсәләр белә аласыз. Шулай ук бу пикникта күңелле вакыт уздыру өчен яхшы вакыт. Әгәр сезгә мондый сәфәр тәкъдим итсәләр, һичшиксез килешегез. Сез вакытны яхшы үткәрәчәксез. Эх, алма агачлары, сайрый сандук агачлары. Клешлардан сакланыгыз. Талпан дип атала, талпан. Балыклар. Бу атнада балыклар иҗатка юнәлеш алырга мөмкин. Үз мәсьәләләрен хәл итү өчен кешеләр белән активрак элемтәгә керергә тәкъдим ителә. Әгәр сездә мөһим эшләр тупланган икән, мәсьәләләрне хәл итү өчен сездә булган эшлекле һәм кешелекле элемтәләрнең бөтен потенциалларын кулланырга мөмкин. Су өстендә балык уйный, иртә дими, кич дими, ике йөрәк бергә тибә. Арыталуны белеми. Эльза, рәхмәт. Браво, афарин. Рәхмәт. Hadi hadi bir. Син кем булдың? Оныттык бит сине. Синең үзеңә нәрсә чыкты? Не бит инде ул үгез бузау. Үгез бузавы. Сезнең эшегезгә 12 мөгез булган бит. Рәхмәт Эльза, сиңа эшеңдә, тормышыңда уңышлар һәм менә син укып киткән мәгълүмат синең үзеңә дә, сезгә дә, безгә дә барыгызга да бар тик уңышлар гына насыйп итсен. Сезгә дә бик зур рәхмәт. Jingle. Кам. FM. Юк, туктый, үзем шидем. Камал. FM. Йолдыз нәмә? Эльза, рәхмәт. Камал FM. Исәнмесез?
Закир күптән күргән юк сине. Мин монда Беләсез, бөтенләй кичә булганым без Илнур Закиров белән бергә укыдык, бергә укырга кердек. Курсташлар, 2004 елдан бирле бергә 22 узга королы. Тик Гомер үтә. Гомер үтә. Нигә үтә? Шулпан турында. Шулпан, без беләбез, син матур җырлыйсың диделәр. Үзең исемең катнашындагы җырны син тәгаен беләсеңдер инде. Әйдәгез, шуны җырлап үтикме? Әйдә, рәхим. Дейди. Шулпан. Йылдызлар сүнде, төн узган инде, бер йылдыз калды, ул Шулпан иде, ул Шулпан иде. Кемне көтәсең, таң сайын ялгыз. Гитара гына җитми. Әйт әле миңа, эй шаян йылдыз. Хәмәйт. Рәхмәт. Без җыр рубрикасына дәвам итәрбез. Һәм әйтте дигәннән ничек хәлләр гомумән һәр премьер инде ул артист өчен ул аерым каушау, аерым бурышу. Шулпанның иде бу беренче зур рольләрнең берсе дип беләбез. Һәр беренче зур рольләрнең берсе тавталой китте. Гафу итегез тыңлаучылар. Күркәдә минем беренче зур ролем булды менә бу Камал театрында. Икенче зур роль. Икенче тагын да зур роль. Шул ук сәхнәдә булып чыга инде. Без Әйе, иң беренче рәттә Фатих Амирханга, аның иҗатына әз генә күзәтү ясап алыйк. Тукайның яшьтәше, Тукай белән дусташ, шул чорның 20нче гасыр башында инде бөтен үзгәреш чоры, яңарыш чоры, менә без хәзердә гасыр башында шунда онытмыйк. Иҗат итүчеләр, ул ничә газетаның мөхәррире, ничә газета ачкан кеше, Мөхәммәдия мәдрәсәсе шәкерте, бик күп повестлар, публицист дип әйтергә кирәк инде, аның пьесалары бик аз һәм тигезсезләрне Чехов белән чагыштыралар, Чеховның Чайкасы белән, Акчарлагы белән һәм гомумән иҗатын аның нишләптер Антон Павлович Чеховның иҗаты белән чагыштыралар. Һәм менә бу зирәк аксакал тормыш ахырына таба 40 ел яшәсә дә гарип булган менә шул хәллек кечкенә генә кыска гына гомер эчендә күпме мәгълүмат, күпме эш һәм әле дә аның эшләре актуаль. Менә шул турыда сезнең фикерләрегез. Беренчедән, нишләп бу пьесага без алындык? Фатих Амирханның тууына санап карасагыз 140 ел. Түгәрәк дата бит инде, шулаймы? Әгәр дә инде шундый алмас санап үткән әлеге дәрәҗәләргә ия шәхесне Камал театрында пьеса белән каршы алмаса инде, түгәрәк датаны дип әйтик инде, бу бер караганда кызганыч булыр иде. Һәм шунда әйтәсе килә, әлеге Фатих Амирханның әсәре, алмас сөйләп үтте ул, Антон Павлович Чеховның әсәре белән бик тәңгәл килә, аваздаш дип әйтик. Һәм инде аны уйнаган вакытта да менә мин шуны әйтеп китәсем килә, минем күптән инде мондый рольләрне уйнаганым юк икән. Мондый нинди ул? Менә Әйе, шуны менә сорау туа. нинди рольләрне уйныйсыз? Студент вакытта уйныйдык. Хәтерлисеңдер инде. Бу безнең студент исендә этюдларда иш кулланылды. Ваня абый дигәнне уйнадык без. Ваня абыйны без дә уйнадык. Әйе. Ул инде бөтен классикадыр Әйе. инде. Мәктәпне үткәннәр барысы да беләдер инде. Юсуф, Анда кыса Юсуфка барып җиттегезме? Әйе. Кисәсендә уйнадык. Чехов әсәрендә менә һәм Фатих Амирхан әсәрендә ничек дип әйтим, менә существовать итү. Атмосфера бер. Юктыр, менә шул пьеса эчендә үзең уйнау, шул рольне уйнау, үзенә күрә актерга бер ничектер осталык бирәдер инде ул. Мәктәп дип әйтик инде. Һәм Фатих Амирханның тигезсезләрендә син кемне башкарасың? Мин анда Сөләйман, мөхәррир, язучы Сөләйман, һәм инде шунысын әйтергә кирәк, ул шулай ук инвалид коляскасында. Бәлки бу үзенең прототипыдыр. Прототипы, әйе. Сөйләшләр алып барылдымы? Әйе, без шулай итеп эшләдек та аны. Фәрит абый белән сөйләшкән вакытта да инде. Түгәрәк күзлектән, түбәтәйдән. Юк, түбәтәйдән түгел, эшләпәдән. Чеховка ошаган булгач инде анда түбәтәйдән түгел. Шунысын да әйтеп китәсе килә, Фатих Амирхан бит ул җәдитче булган. Ул бит инде түбәтәйләрне бик кимәгән дип әйтик инде, фотоларга чыккан вакытта гына кисә дә. Озын чәч. Әйе. Менә шул, дагы нәрсә әйтим инде. Сөләйман ролен башкарам. Алла бирсә, тамашачылар 29-30-31 майда килеп карарга. Әйе, рәхим итегез. Итегез. Шулпан кемне уйныйсың? Мин бу спектакльдә Сәлимә образын башкарам. Сәлимә Насыйбуллина. Мин монда гаиләм бар. Әтием Сәлим. Сафый,
Nasıl Әтиеңне кем bu уйный? Әтиемне Рамил Вәжиев уйный. Сіңлем Рұқия, аны Илюса Камалиева, еш артистыбыз. Әниемне Гүлшешек Гайфутдинова, абыем Гомәр Зөфәр Нуруддинов. Менә шулай. Гомумән менә материал буенча, автор буенча син беләм бүтән әйберне шулай өйрәнергә яратучан авторга синең мөнәсәбәтең аның эшләренә һәм менә бу пьесага. Бу авторны телен бик яратам. Миңа аның Балтачагыны күп. Юк инде. Теле миңа бик шундый мәгънәле, менә Сөләйман әфәнденең бик матур анда әйтәсе фразалары бик шундый яңгырау. Сезнең күзләреңгә яткан серле күләгәнең астында үзенә бер тереклек, уздырылган илаһи тойгыларның изләре калган тереклек яшеренгән. Йөрәккә май булып ята. Мөмкин менә шулай диалог кечкенә генә. Без бит аның белән сөйләшмибез. Без менә аның Аның белән белән юк безнең диалог. Уйлап бер карагыз. генә тапкыр карый ул миңа. Сөләйман әфәнде. Сөләйман әфәнде шәй ишәсең Шәй дип әйтә ишәсең. Мин алмыйм. хәзер дип киреп китәм. Ничек карыйсыз, күрсәтегез әле. Сөләйман әфәнде шәй ишегез дигәннән соң. Әйт, Сөләйман әфәнде. Туташ. Сөләйман әфәнде, мин әнием килгән иде, сезнең әсәрләрегезне бик яратып укый, сезнең белән сөйләшәсе килә. Туташ, мин юлдан килдем. Миңа шәй ишертегез, зинһар. Ярый. Теге камерага карагыз шулай итеп, зинһар. Туташ, мин юлдан килдем. Миңа шәй ишертегез. Ярый, хәзер шәй алып киләм. Әлеге үзекне генә түгел, спектакльне күрәсегез килсә 28-29 Камал театрының универсаль залына рәхим итегез премьерага. 29-30-31 ит бу түгелме? Менә шулай 29. Ярый 28 дип килә башласын. Пресс показ буладыр 28 бәлки. Әйе, шулайдыр инде. Ярар, килсеннәр иде. Чакырабыз. Мин кунакларга блиц сораулар Әйдә, әзерләдем. әйдә. Рәхим Киттек. Һәр берсенә аерыммы? Әле кем беренче җавап бирәме? Кул Кем күтәр. беренче юк. Әйдә, кем беренче шулай итә? Әйдә Чулпаннан Кул башлайык. күтәреп. Беренче сорау. Чулпан, комедия яки трагедия? Комедия. Комедия. Нинди фильмнар карарга яратасың? Минме? Әйе. Шундый. Ирләрчә. Ирләрчә. Боевиклар. Боевиклар һәм ирләрчә. Бер жест бөтенесен аңлатты. Безнең бу тапшыруда менә бу жест күп куллана бугай. Аты Син дигән. адайлы кыйнап талдың инде. Или миңа мондай сораулар бирмә бүтән. Әле генә 9 май бәйрәме узды шуңадыр инде. Юлар. Так, икенче сорау. Тамаша залында иң яратмаган әйбер. Тәрәдән. Телефон тавышы әлбәттә. Әле аның кызык кыйнап та күрсәтәм мисегә минем иң яраткан этюд ул. Алло, сөйләшә алмыйм. Юк, мин сөйләшә алмыйм. Мин театр карыйм. Юк, концерт түгел, театрда. Шулай булганы бармы? Ничәдә, качан белмим, беткәч шалтырат. Алай сөйләшмиләрдер. Булмас сиңа, әйе. Әле генә күптән түгел генә күркә спектаклендә шундый бер без Алмас Бирҗанов белән диалог бара. И шунда бер пауза барлыкка килде дә итегендә залдан пум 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 ди. Уйнап Нәкъ шундай, әйе. Исемез килде. Смысмы шалтыраумы шундый теге туры килде әле ул безнең анда. Әйтмәдемсең, авызы белән әйтмәдеме? Юк, телефоннан телефоннан. Шундый. Килгән бит әле моментына имеш. Так, дөренче сорау. Беренче репетицияга нинди ритуал ясап керәсең? Бисмиллаһ әйтәм дә керәм. Роль башта мин сүзләрен өйрәнергә тырышам. Аңларга тырышам. Шул аңлаганнан соң инде бисмиллаһ әйтәм дә кирип китәм. Әйбәт. Чулпанга да калган бу сорау. Чулпаныкында Мин дә шулай ук. Бисмиллаһсыз бер каяда барып булмый. Кара. Үзеңә якын булмаган образны ничек үз итәргә тырышасыз? Әле бу мин әле мин яңа Син булганы юк малай? Мин әле яңа гына кирдем, я шулай күп рольләр башкардым. Булды алай күп дип әйтә алмыйм, минем 1-2 булды микән, кайсылар икән әйтеп тормыйм. Ну үзеңне җиңеп булса да, бу синең эшең, син эшләргә тиеш дип. И балалар, эшләгез сез. Иң мөхәддәс Бик нәрсә. кызык сорау бу. Андый рольләр була ул эмес. Минем Сезгә юк әле кайсыда булды? Юк, минем мәсәлән, без ситстуйны эшләгәндә, тормыш китабы дигән җырны мин гомумән сөймәдем, Нигә яратмадым. соң, нигә язмышлар? Ул минем Игез күңелемә, түгел барсына. Әйе, ул миңа Кемнәрдер тәти. әйтим әле. Аны тип кенә бит, сөйлә. Ул миңа бик ошамады. Хәзер менә мин аны хәтта Ренат абый белән үзе белән дә сөйләштек без аны. Хәзер ул минем иң яраткан җырларымның берсе һәм бөтен кеше шуны сорый да. Һәм рәхим ит шуның кушымтасын. Юк инде хәзер җырламыйм. Җырла инде бүген. Нигә син Алмаз абый, нигә соң бүлдерә?
Әсең әруақыт. Так, келесі сұрау. Соңғы оқыған китап яки әсер? Жюль Вернді оқыдым мен. Жюль Верн. Жюльен түгел, Жюль Верн. Оқып шықтым әлі. Жюльен түгел, ғаделей. Жюль Верн. Мен соңғысын Фатих Амирханның истәлекләр китабын оқып шықтым. Хаят, мен сізді сүйемін. Ең қорыққан үш әйбір. Икігізге де қағылар. Біріншіден, мен бик қорқам йыланнан. Йыланның? Мен үрмәкүштән қорқам. Үрмәкіштен қорықма. Мен қорқам. Үрмәкүш әйбәт хабар Кішкене кетіруші. вақытта қазір жоқ енді. Неше ешке қатты мен? 10 ешке қатты екен қараңғыдан қорқайым. Қорқып қалғанмын енді қараңғыда. Һәм енді ол вақытта бит әбилер қорқулық қиялар еді. Хатırlайсың ба қорқулық қиын ничек булай? Нәрсәне? Қорқулық қиялар еді. Қорқуны қиялар еді. Аңлатып битіп білмейлер жоқ. Мен теге мәшігі. Қорғашны сауытта жібітәләр, Мем. газда, әйме? Эй. И шуннан шүмеш белән су тутып торалар. И сен баш очында белән әйттер дә, син нәрсәдән курккан? Бу ырым инде. Біз де менә бүгін ырым турында сөйләшәбез, йолдызнамәләр шунда Түгел сөйләшеп. бу куркылык кыялар менә шулай әйттереп, бу мәҗүсилектән калган микән инде? Чөнки безнең якка бит мары якын. Шуннан куркайым. Мары урманнары. Уздымы соң шуннан соң? Шундан соң мен 10 яшьтән соң юк инде калды инде ул нәрсә ышанмаган балага. Аннан соң әйтәм мен бер генә әйбердән куркам, әйтәм һәм Аллаһ Тәгаләдән. Дидем дә куркмыйм җиннәреннән дә бер нәрсәсеннән шуны бер куркмый башлаган. Булды мен нәрсә булды? Йылан, Йылан, Аллаһ караңгылык. Тәгалә һәм караңгы. Караңгылык. Минем үрмәкүш тирәнлек һәм якыннарымны югалтудан. Тирәнлек нәрсә ул? Су тирәнлеге. Су тирәнлек. Син yüzмисең гомме? Син баткансың димәк. Була язды бер әйбер Мисырау. шундый йөзә белмәгәнлектән. Һәр беләсең. Әзмәс. Яхшырак. Беркемдә начар рецензия димәде. Шуңа күрә. Шуңа күрә без Мин хәтта беләм кемнән икәнен. Бик актив язучылар бар бит бездә. Акылмы яки йөрәкме? Акыл башлык булган көннән бирле көн-төн елый мискин Басыла йөрәгем. йөрәктән барайым. Так, читке вакытында уйлыйсызмы персонаж турында яки инде сәхнәдә чыкканда менә ничегрәк ул ритуал Читке вакытында инде. Читке вакытында. Уйлана башлыйсың читке вакытында сәхнәгә чыккач, туллана аннан соң. Әзәзләп Үзгәрә. җыясыз. Ит кунаймы? Ие. Жанлана. Шулай ук соңгы сорау, тигезсезләр әсәрен сәер труппасы ничәнче елны куя? 1915 елда, һәм инде кабатлап куя 1920 елда дип беләм. Нәйнәк шулай Тайсерның ачылышына махсус куела ул. Чөнки 1920 елда Тайсер 14 елда төзелгән. языла ул. Революциянан. Ие. 9 февральдә булай. Булды минем сорауларым бетте. Афәрин, менә бит. Була бит. Әйдәгез без менә тигезсезләр премьерасына нәрсә дисәк тә әйләнеп кайтыйк, чөнки безнең очрашуыбызның төп сәбәбе шул. Утыргыз, белдермәгез, кара нинди хәлет бу. Очрашуыбызның төп сәбәбе шул. Фәрит абый режиссер, рәссамнарны, ут куючыларны менә иҗат составын барлап үтик һәм кемнәр катнашучыларны да санап чыксак, бик урынлы булыр дип уйлыйм. Сәхнәгә куючы рәссам Булат Ибраһимов безнең. Теге сценограф ниләр инде. Фәрит Бикчәнтәев режиссер. Ут куючыны әле мин күргәнем юк. Әле ул стадиягә җитмәдек, ага. Чынлап белмим. Һәм тагын кемне әйтик? Катнашучыларны. Катнашучыларны. Татарстан халык артистлары Искәндәр Хайруллин, Рамил Вазиев, Атказан артистлары Гөлчәчәк Гайфетдинова, Илнур Закиров. Син беләсеңме ул кешене? Беләм, Мин дә беләм. Ишеткән бар. Монда булган бармы? Яшьләрне син санап китим. Әйдәгез. Зөфәр Нурдинов. Зөфәр Нурдинов. Рәдиф Галимов. Илюса Камалиева, Илгиз Гиниятуллин, минем курсташларым китте. Илгиз Гиниятуллин, Эльза Маратхужина, Азалия Гиниятуллина, Залия Зайнетдинова, Азалия Гайсина, Илюса Камалиева. Афәрин. Санап чыктык бу айны барсында. Безнең һәр бер спектакль алдында теләк, теге ни пух ни пиран без татарчага тәрҗемә иттек, ничек була дип белсәң. Ни каурый. Ни жын ни каурый. Дөрес, нәкъ шулай ни җын ни каурый. Шайтан. Нәрсә? Шайтаны Аны бар. әйтмәйин. Чыкканда әйтерсең. Премьера уңышлы булсын, нәрсә генә дисәк тә, театр ул премьералар белән яши, һәрбер залларыбызда. Бу инде 12нче премьерамы бу сезонга? 11ми? Мин буталдым инде. 12нче туган батыр була ахыры.
Менә 11-нче булайын. август айынан башлап тулы сезонга санап бетер алмыйсың, брат. Чынлап Юк, мен үземнекеләрне саныйм. Синеке 4-нчесе монсы ялгышмасам. 4-ме, 3ме? Әйдә санап үтик. Музей. Сафлык музее, Сафлык Шүрәле музее. Шүрәле. көттегезме? Тигезсезләр, Сөяркә. сөяркә, Дүртәү. Кем 4-нчесе? Субханалла. Машалла дирә кирәк. Шуңа күрә, хөрмәтле тамашачылар, рәхим итегез безнең премьераларга. Хәзер атналык афишага күчик. Кем белә? Әйтеп китәм. Әйдә, рәхим ит. Так, Шәрек залында 14 һәм 15 май Гашик Кәрип, 17 май Нәниләр өчен концерт, Универсаль зал 16 май Күңелем кукурузы, 17 май Шүрәлене көттегезме. Зур зал 16 май Башмагым спектакле. Камал. FM. Фикер мәйданы. Туктагыз, безнең Шушы җирдә- шулай ук 14 май көнне Лилия Әхмәтҗанованың туган көне. Тагын туган көннәр бармы? Режиссерыбыз. Юк, Биттеме? бетте бугай. Алайса. Җыр, туган көн хөрмәтенә әйдә. Әйе. Син мине Башка. Ваймы ни? Син мине бүгін шаққаттырасың, әфәрин күрәсің. Мен хәтта синен көлмим дә. Мен күптәннән язылган бер җыр бар, шуның припевы. Үзең яздың. Үзем түгел, миңа Тәслимә Низами язган ул җырны. Нигә яшәп саклап Гадел йөртәсең? Рахимов. Әйдә. Мәктәптә язылган. Туган көндә янда якын кешеләр, бергә бәйрәм итә туганнар һәм күршеләр, туганнар һәм күршеләр. Лилия! Туганнарыңны һәм күршеләреңне чакырга онытма. Туган көнең күршеләреңә хәллек җитәрлек булсын. Әйе. Матур спектакльләр күп булсын, талантлы артистлар булсын. Камал. FM. Фикер мәйданы. Премьералар күп булсын. Без кабызган утлар сүнмәс алар. Без кабызган утлар сүнмәс алар дигән теләктә без сау булашабыз сезнең белән утларны сүндермичә генә киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз, хөрмәтләребез, караучылар, тыңлаучылар һәм театр сәнгатенә битараф булмаучылар.